Халык телендә матурлыгы һәм гадәти булмавы белән дан казанган бакчаны күрү бәхете безгә дә елмайды. Яшь вакытларында ук нигез салган бакчада Юсуповлар бүген дә балалары, оныклары белән мәш киләләр. Һәр үсемлеккә җан җылысы биреп тәрбиялиләр. Йорт тирәсендә бер генә буш урында күрмәссең. Берсеннән-берсе матур һәм ятгөл үсемлекләрдән, кызыклы табигый сыннардан ясалган композицияләр кабатланмас дизайн тудыра. Бу хозурлыкта хуҗаларның тырыш куллары булдырган шишмәнең челтерәве колакларны иркәли. Янәшәдәге күл аркылы салынган күперчектән чыгасың һәм сиртмәле коедан саф, чиста су авыз итәсең. Элек кичкене вакыттан ук менә хыял бар инде минем. Шишмә агып тора торган җирдә йорт төзергә дә шунда матур гына итеп яшәргә. Кызганычка каршы андый шишмәле урын табып булды, анда йорт салдым. Яши торган йортыбыз янында шишмәне төзеп куйып була. Кая барсак та инде кызык ташлар, кызык бүкәннәр, кызык агачлар үзәп йөрибез инде безне. Бары генә кәкре агач, менә шуннан почти ялаңда салган әйбер килеп чыкты. Якында гына Юсуповларның гаилә реликвиялары тупланган гаилә музее урнашкан. Барысы да табигый материал, агачтан эшләнгән. Гаилә истәлекләрен барлап, күз карасыдай саклап яшәүче гаиләгә сокланмый мөмкин түгел. Бакчасын да музей дип атарга була. Чөнки һәр агач, һәр куак тарихын гаилә әгъзалары бәйнә-бәйнә сөйләп бирергә әзер. 4 ел өйдә үстердек тә, ул чагында әле туялар безнең якларда үсмидер. Аннан инде үй ишыгына утыртып карыйк дигәнек. Бик әйбәт кенә үсеп китте. Ел саен 40-40 тәрәзәне капламасын өчен менә стывалы шундый матур булып, теге җылы якларда үсә торган агачка ошап үсеп китте ул. Бакча түренә үтүгә төрледән-төрле агач куаклар каршы ала. Йорт хуҗасы агач ботакларын кисеп, кәүсәләрен матур итеп формалаштыруга зур әһәмият бирә. Яшь барган саен сәламәтлеккә файдасын татыр өчен дару үсемлекләрен үрчетүгә өстенлек бирә башлыйлар. Кара бузина, лимонник, барбарис, жимолость, камырлык һәм башка куаклыкларның файдалы үзлекләре турында бакча хуҗасы тәфсилләп бәян итте. Китайский лимонник дип атала. Ни өчен китайский лимонник? Телгәше күренә, бик вак кына җимеш бирә ул, кызыл берлегәнгә охшаган. Шушы җимешеннән нәкъ лимон тәме килә. Бу агачның үзлеге нәрсәдән гыйбарәт? Шуның яфрагын, сабагын, җимешләрен, чәчәген салып чәй кайнатасың икән, юлга рейска чыгасың булса, рөлдә йокламаска кирәк була икән, шуның чәен үзең белән алсаң, малдан ичеп чыксаң, кеше йокламыйча бик озак тәүлекләр буе рөлдә әйбәт кенә йөреп исән-сау кайта ала торган була. Бакчада ылыслы агачларның еш очравы игътибарны җәлеп итә. Шыршы, туе, пихта агачлары бакчага купшылык өсти, хуш ис тарата. Ылыслы агачларны бакчада үстергә мин киңәш итәрим мөселманнарга, чөнки ылыслы агачлар алар һаваны, атмосфераны сулау өчен бик нык чиста тарта торган агачлар. Монсы да файдалы. Тәмләткеч һәм дару үләннәренә аерым урын каралган. Бакча түрендә кечкенә чәчәк аланы да бар. Анда табигый болын шартларында үсүче аллы-гөлле кыр чәчкәләре таралып үскән. Кышкы көннәрдә тәрәзә төбендә үскән гөлләр йорт янәшәсендә корылган террасага күчерелгән. Шау чәчәктә утыручы бегонияләр, бальзаминнар ял итәргә эндәшеп тора кебек. Эссе көннәрдә үлән чәйләре белән сыйланып, яраткан китабыңны укып ял итәр өчен корылган терраса теләсә кайсы ял йортын алмаштырырлык дәрәҗәдә җиһазландырылган. Кая барсак та без үсемлек теге гаҗәбрәк бер таш булса да тотып кайтадыр идем. Менә шуларны утырта башладык. Аннан соң инде теге сәламәтлеккә кирәк икәнен уйлап, теге дару үләннәре дә безнең бакчада бүгенге көндә bir sanat oturgarım indi minan 100'e yakın bizim ağaçları, үләннәре, çiçekleri bilen 100'e yakın darı үләннәре var. Әлбәттә, бу матурлык еллар буе, буыннан буынга күчкән хезмәт сөючәнлек, тырышлык, табигатькә сак караш нәтиҗәсе. Гаиләнең уртак хезмәт җимеше, гаилә истәлеге. Юсуповлар шулай табигатьтән шифа, тормыштан ям табып яшиләр. Светлана Фазылова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.